День рождения, юбилей – блестящий повод для того, чтобы за один раз увидеться со всеми, кто дорог, принять их поздравления и еще раз удивиться тому, как же родные любят тебя всем сердцем, даря самые теплые пожелания. 13 сентября свой светлый и памятный праздник, юбилей 30-летия, вместе с близкими празднует Наиль Шарафутдинов. Дорогой Наиль, 30 лет – это прекрасный возраст. Вы молоды и полны энергии. Вы красивы и неповторимы. 30 лет – самый расцвет сил. Так много вам еще предстоит встретить на своем пути радости и неожиданных сюрпризов. Главное, чтобы вы всегда были счастливы в кругу семьи и на работе. А они, ваши самые дорогие, за этим праздничным столом спешат поздравить вас с 30-летним юбилеем и дарят вам этот альбом с самыми теплыми пожеланиями и красивым музыкальным подарком. Своему любимому, дорогому мужу. Ваша жена Гузель и дочь Айсалушка желают, чтобы в жизни вас ждали лишь самые теплые слова, и ваше любящее сердце никогда не узнало боли от потерь и горя. И пусть всегда кружится голова от любви, от счастливых мгновений в жизни. Мәхәббәт җимешем минем, кояшта тудың микән, айларда булдың микән, әллә йолдызларның матурлыгын үзеңә җыйдың микән? Сине күргәч мин аңладым, син ул минем бәхетем. Күңелемнең түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә, язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Киләчәктә дә тәүге хисләребезне тапламыйча беребез өчен, беребез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә. Тигез мәхәббәттә туган сөекле балакаебызны чын кеше булып үстерүгә ышанып гомер итәргә язсын иде җаным. Бәхет үзе шушы түгелмени? Аллаһы берүк безнең бәхетебезне күпсенмәсен иде. Әле бик озак еллар иминлектә һәр туар таңга сөенеп яшәргә насыйп булсын иде. Сөеклем минем, сиңа булган олы мәхәббәтем урын алсын йөрәк түрендә. Гаиләбез, балакаебыз куанычы белән игелек күреп яшик гомергә. Хөрмәтле Наиль, тантаналы бәйрәмегез белән сезне ягымлы, назлы, сөекле ирен, хатыныгыз гүзәл кызыгыз Айсылу котлый. Матур теләкләренә кушылып, алар сезгә үзләренең якты хисләрен шундый ук матур җыр аша да ирештерәләр. Бүләк итәм әле сиңа, аклык сафлык инсен күңелеңә. Салкында да хисләр бөреләнеп, чәчәк алсын йөрәк түрендә. Бүләк итәм күңел кояшымны, бүләк итәм җаным җылысын, бүләк итәм назларымны кушып, сөюемнең ихласылысын. Бүләк итәм күңел кояшымны, бүләк итәм җаным җылысын, бүләк итәм назларымны кушып, сөюемнең ихласылысын. Язлар бүләк итәм әле сиңа, ташлары юсы хәсрәтем. Дөнья матур аңлый алсаң иде, яшәүгә бер һәм дә мәгънәсе. Бүләк